Тукталыш. Гүлназ Әхмәдиева. Тукталды. Метрода поезд ишекләре ачылып, кешеләр төшә башлаганчы, ул әле кулларын җылытып торган кахвәне йотып ала иде. Салкын. Мондый көннәрдә кахвә яисә янәшәдәге якын кешен генә җылыта ала. Илсинә ялгызы гына иде. Шуңа да бүген аңа кайнарлыгыннан тәме бик сизелмәгән капучино гына ярдәм итә ала. Әмәт станциясеннән яшьлеккә таба 4 тукталыш үтәсе. Гадәттә беренче 2 станция музыка тыңлап уза. Өченчесе хыялланып. Һәм ул яшьлеккә җиткәнен сизми дә кала. Тормыштагыча инде. Яшьлек. Станция генә түгел бит ул. Кайчан кергәнеңне һәм яшьлектән кайчан чыкканыңны аңламый да каласың. Илсинәгә инде 27. Һәм ул үзе дә белеп битерми әле. Яшьлектәме әле ул? Әллә үттеме инде? Әллә чыгып барамы? Шундый фәлсәфи уйлар анда бүген. Соңгы арада күп уйлана ул. Шулай гадәт итте. Начар гадәт әлбәттә. Шулай да ул үзен бик тыныч һәм иркен хис итәргә тырыша. Яз сәбәпчедер. Март икәнен белсә дә, өстендәге калын кышкы курткага ияләнгән Илсинә аны тиз генә юкасына алыштырырга теләмәде. Ул куртка изүен ачып, башына уратып бәйләгән шарфын чиште. Шуннан соң гына буш урынга барып утырды. Поездда кичке 10-нан соң да кеше күп була, әмма яшьлеккә җиткәндә сирәгәя бара. Бу юлы Илсинә нервы төркемен кушмады. Көне-төне тыңлап, туеп киткән ахыры. Юк, бүген артык каты яңгыраган җырлар аның күңел халәтенә бер дә туры килми икән. Күңеле дә, колаклары да иркәли торган, салмак һәм тыныч җырлар сырый. Шуңа ул плейлистыннан Ришат Төхфәтуллин җырларын табып, шуларга иркәләнде. Тагын бер гадәте бар Илсинәнең. Музыка тыңлаганда кешеләрне күзәтеп барырга ярата. Ул аларның үзәгенә үтеп, уйларын укыган кебек кызыксынып карый белә. Башкалар ничектер, тик дуслары аның бу гадәтенә ияләшкән инде. Карашың белән тишәсең инде, диләр еш кына. Бигрәк серле карыйсыз, Илсинә туташ, дип истиләр шаяртырга теләп. Бүген күзәтердәй кызыклы кешеләр юк диярлек. Олырак яшьтәге ир белән хатын бар. Алар бер-берсеннән арыган төслерәк, алларындагы тәрәзәгә карап баралар. Араларында бушлык сизелә. Күзләрендә генә түгел, күңелләрендә, хисләрендә, хәтта мәхәббәтләрендә дә. Хатын иренеп кенә иренә карый. Ире битараф кына аның битеннән үбеп ала. Илсинә тиз абайлый андый ясалмалыкны. Хиссез генә яратуны, мәхәббәт юк килеш сөюне. Андый вакытта кастәннәре чыга. Әллә ничек чирканып куя. Ә бит алар да кайчандыр мәхәббәт утында янганнардыр. Бергә матур тормыш кырырга хыялланганнардыр. Бер кайчанда хисләре сүнмәс кебек тоелгандыр. Ул янулар нигә сүрелгән дә, ул көннәрдән соң нәрсә үзгәргән? Менә мәхәббәт бар диләр. Бер туктаусыз сөйлиләр, язалар. Шул саф, матур, эчкерсез мәхәббәт еллар узу белән генә шундый бушлыкка әйләнәме икән? Илсинәнең моңа җавабы юк иде әле. Шуның белән бәхетле дә иде бугай. Һәр хәлдә җавапны белгәннәрдән бәхетлерәк иде ул. Ир белән хатын янында гына бер яшь егет утыра. Әллә таныш инде, йөз чалымнары, карашы. Хәер, хәзер авылдашларын, сыйныфташларын да көч хәл белән генә таный ул. Сирәк күрешәләр бит. Күрешкәндә дә озак аралашмыйлар. Вакыт юклыкка сылтыйлар. Вакыт җиткерә алмау начар гадәт. Хәзерге заманда һәркемдә бар андый гадәт. Аның дәвасы гына бик сирәк очрый.
мәхәббәт бугай ул. Бу егеткә бик уңайсыз булгандыр инде. Чөнки Илсинәнең үтәли тишкән карашына тагын «Кем икәнсең син?» дигән сорау да өстәлде. Ниһаять, кыз таныды аны. Ничек кенә таныды? Шунда ук үткәннәре күз алдына килеп басты. Мәктәп. Илсинәнең югары сыйныфларда укыган вакыты. Матур хыяллар, улы тормыш, тәмле вәгъдәләр. Чын күңелдән шатлана белгән, чын йөрәктән сөеп булган, үзең булудан уялмаган вакытлар. Рәмис белән Гөлбергә булдылар алар мәктәп елларында. Кичләрендә ишек алдында бергә утыралар иде. Рәмис йөрәкне башка бер дулкында тибәрлек итеп гитарада уйный иде. Илсинә кушылып җырлый. Йөрәкләрендә гыйшык уты кабынды да, икесендә ике учак булып янды. Икесе дә сизде. Белде югыйсә бер-берсен шатуларын, тик әйтә генә белмәделәр. Менә каршысында Рәмис. Аның хәзер кулында гитарасы юк. Илсинәдә дә шатлыктан янып торган күзләр түгел, карашында арыганлык һәм сорау билгеләре генә. Әйтерсең, алар икесе дә кадерле һәм иң әһәмиятле нәрсәләрен югалткан. Еллар арасында югалып калган, кайдадыр яшьлекләрендә. Рәмис аны танымады. Карап алды, тик танымады. Бәлки танып таралашасы килмәгәндер. Кем инде алар хәзерге көндә бер-берсенә? Бүгенге көндә сыйныфташлар ни, якын дуслар ни, танышлар ни, якташлар ни дә, узып китүчеләр ни. Кешенең кадере беткән заманда аралашу шул кадәр вак бер нәрсә булып тоела бара. Виртуаль аралашу, SMS-калар аша гына хәл сорашу, шуның аша гына танышу да ярату. Җайлы бит. Бар нәрсәдән җайлылык эзләү. Начар гадәт. Монысының инде дәвалау чарасы да юк кебек. Менә поезд Кәҗә бистәсендә туктады. Нибары бер тукталыш калды. Илсинәнең Рәмис белән сөйләшеп өлгерәсе килә иде. Нишләргә соң? Нәрсә сөйләшеп өлгерерләр соң алар ике тукталыш арасында? Поезд тиз чаба. Рәмис, мине хәтерлисеңме? Диде ул озак уйлап тормый гына, берни булмаганда егет янына утырып. Рәмис башта бик ясалма гына дулкынланды. Һәм ясалмалылыгын яшерергә теләп, башын күтәрде дә: "Хәтерлим, Илсинә", диде. "Нигә дәшмисең соң?" диде кыз гаҗәпләнеп. "Мин башта танымадым, син микән дип шикләндем. Мәктәп елларыннан бирле күрешкән юк бит. Килеп, ни дип әйтер идем инде мин сиңа, Илсинә?" "Белмим инде. Соң сүз эзләп кесәгә керә торган түгел идең бит элек. Табылыр иде әле", диде Илсинә көлемсерәп. Аннан Рәмиснең йөзендә бер кызыксыну төсмере дә тапмагач, елмаюын яшерде. "Бер дә уйламадыңмы минем турында? Бергә дус булып йөргән көннәрне сагынмадыңмы?" Рәмис башын аска иде. Елмайган булды. Аннан кыюлыгын җыеп: "Нинди дус булыйк инде без, Илсинә? Шата идек бит бер-беребезне", диде. "Син мине шата идеңме?" Ул чактагы януларны күзле бүкән генә сизмәс иде. Илсинә аптыраудан күзләрен зур ачып, Рәмискә төбәлде. Яшь чагындагыча, матур итеп. "Миндәге хисләрне дә сизгәнсең димәк." Рәмис башын чайкап куйды. Иренеп кенә. Әйтерсең, бу җавабыннан үзе яла иде. "Рәмис, нигә без бу турыда хәзер сөйләшәбез?" "Белмим. Вакыт булмагандыр." Коры, битараф тавыш ич телдә дә яшьлек тукталышын игълан итте. Илсинәгә чыгарга вакыт иде. Рәмискә каласы икән. Сүзләргә
Каһәре әйтеп бетмәгән сүзләргә нишләргә? Аларны әйтеп бетермәгән Рәмис белән Илсинәгә ничек яшәргә? Хәер, моңарчы ничек тә яшәгәннәр бит әле. Бәлки сүзләр әйтелмәүләре, ә вакыт шиклелеге белән кадерледер дә.